килә бу якты бәйрәм. Кыш үтеп, көн белән төн тигезләшкәндә бәйрәм итәләр Нәүрүзне. Ул 2 атнага сузыла. Нәүрүзне каршылаганда кешеләр бөтен гөнаһларыннан арынырга, бурычларын түләп бетерергә тырышканнар. Бу вакытта яуга чыкмаганнар, сугыш хәрәкәтләре туктап торган. Узын кышны чыгу кешеләргә җиңел булмаган. Алар тизрәк Нәүрүз бәйрәмен килүен көткәннәр. Шуңа күрә ул шатлыклы яз бәйрәме, өмет бәйрәме дип билгеләп үтелгән. Саумы Нәүрүз, саумы, бар халыкның яз бәйрәме, изге бәйрәм, зур тантана. Саумы Нәүрүз, саумы. Шатлыклар зур, куанышлар чиксез. Сый-хөрмәттә бәйрәм кылабыз. Тагын менә кире кайткач изге йолабыз. Нәүрүз бәйрәмен кыр яланнарда, су буйларында, тау итәкләрендә үткәргәннәр. Таң ату белән урманнарда коры ботаклар җыеп, учак кабызганнар. Анда итле шулпа пешкән. Хәлле кешеләр кышны уршыккан дусларын, туганнарын сыйлаганнар. Нәүрүз килә, Нәүрүз, бу тәмле сүз, җир йөзендә тоташ бер ям ул. Җир табигать белән кеше җанын игез-тигез иткән бәйрәм ул. Нәүрүз килә, Нәүрүз, бу татлы сүз, яз дигән сүз, яшьлек дигән сүз. Тирәбездә бөтен тереклекне шул бәйрәмгә дәшик дигән сүз. Үз юлга чыккан бит, умырзайлар шыткан бит, әйе, умырзайлар шыткан, яшь җиткән, яшь җиткән. Исәнмесез, авылдашлар. Менә бүген тагын сезнең белән бәйрәмгә җыелдык. Нәүрүз бәйрәменә. Нәүрүз ул якты көн дигән сүз, яңа көн. 21 мартта көн белән төн бергә тигезләшкән көнне үткәрелә торган бәйрәм. Бу көнне инде бөтен бала-чагалар авылда һәр өйгә кереп, андагы хуҗаларга иминлек, тазалык, сәламәтлек теләп йөри торган көн. Бу безнең зур бәйрәменә быел беренче генә тапкыр монда басуда кырда үтә бу бәйрәмебез. Бүтән чакта безнең клубта үтә торган иде. Барыгызны да шушы бәйрәм белән чын күңелдән котлыйм. Тазалык, сәламәтлек телим. Өйләрегезгә нур керсен, иминлек керсен, игелек керсен. Бәйрәм белән сезне һәм бәйрәмне ачык дип игълан итәм һәм артистларга сүзне бирәм. Нәүрүз бәйрәмендә бала-чага, яшьләр белән бергә өлкәннәр дә күңел ачкан. Ян ут, синең алсулыгың миңа килсен, ә минем мохтаҗлыгым читкә китсен, дип теләкләр теләгәннәр. Борынгылар учак ышкыны күңелләрне чистарта, авыруларны да куа дип ышанганнар. Әйдәгез, без дә учакны яндырып җибәрик әле. Сезне барыгызны шу туган бәйрәм белән котлыйм. Барыгызга да гаилә бәхете, узын гомер, хуш тазалык, шулай бергә яшәргә язсын. Безнең күңелебезне бер кеше дә килеп монда күрмәячәк. Үзебез шулай җыелышып, үзебезнең күңелне күреп яшәсәк, шуның да әйбәте юк. Рәхмәт сезгә. Ачылда аккалын юлган исә язгы җилләр дә без кайтабыз сагынып, туган үскән җилләргә көннәрне юлда үткәреп, куанышып сезгә очтык, канат учларына элеп сезгә яз алып кайттык. Яз кызы Нәүрүзбикә тиздән сезгә килеп җитәр. Мен сезне сагынып килдем, теләкләрем ихлас күңелдән, юлыгызга якты бәхет юрап, яз гөлләре булып сибелгән. Яр буенда әнә ут чәчәкләр, учлап кояш сипкән шикелле. Алар минем сезне сагынуымнан шытып чыккан гөлләр бит инде. Килдем сезгә игелекләр теләп, күңелегезгә якты нур булсын, туфрагыгыз уңыш бирсен күпләп, юлдашыгыз язгы җыр булсын. Бу нинди тавыш монда? Кем әле минем урынга баш булган? Кыш бабай, юкка шуланасың. Синең көннәрең үтеп бара бит инде. Биләмәләреңне язга Нәүрүзбикәгә тапшырырга вакыт җитте. Кара әле тәрәзәгә гөрләп шаулап яз килә бит. Туктагыз әле, туктагыз, үзе белән сөйләшәм. Миңа әйтми килгәнсең. Кышны җиңеп дигәнсең. Ха. Бер урынмын җил исәр. Шаткан чәчәкне кисәр. Ике өрсәм кар ятар, елга күлгә катар. Кит, Нәүрүз, кит.
Şıp desem jiling tınar, yılmaysam qarın yılar, uzun kit kış. Qar yav, Nevruzbikadan yasa zor tağ. Quyosh shiq, tati qoshiq bozorda, butqa pishar qozonda, botir qorni yilaq it, jiling bilan qunaq it. Bitti, barısı da bitti. Aqtiq, sağatim soqti. Sağ bo'ling'iz do'stlarim. Xo'shig'iz, ko'z nurlarim. Shotlanig'iz, kulig'iz, o'ynag'iz, sağ bo'ling'iz. Тамшылар тамшыға жиыла, йылғалар йылғаға қушыла, парлашып ұшушы құшларының бәхетті қуанады құш бұла. Ғұмірінің асылын аңлағыз, яратқан йырларсыз қалмағыз, бар дүния отында янығыз, yalğızlıq otunda yanmağız. Ömrünün asılın anladız, yaratkan yararsız kalmağız. Bar dünya otunda yanığız, yalğızlıq otunda yanmağız. Şeşkege şeşkeler ürüle, suдағы balıklar da bile, yaratkan işini табарға, сайланған бәхетің. Ana tutup buna turur kire gana.
Трофима рука. Чтоб горя не знали, и чтоб ваши дети вас радовали. Kulağına tam kavutlar. Ayas mi kalmak. Bağlar. Onlara geliriz. Приятного аппетита. Да, может быть, классно. Yaştaylar oynatıp şaldılsınlar yarga boğa. Sağındım ağlamını, koyşan koytırdım yine de. Selametçiyim yönüme, ettiğin köyüme, selamet duaylarıma. Hazır tabışmaklar aytam. Ola sıyır yatıp kala, ok sıyır turup gite. Koy jiznem sağındırıp kilgen. Akış uçup gitti, kora tülkü yatıp kaldı. Hürmetde, şol turda makam bilem, qaysıgız devam ete, kızlar yigitler. Молодец, devam etemiz. Oğul yapmış billerde, jillerde, sanıdığı ağaçlarda sayramay biz bulmagan jillerde. Sanıdığı ağaçlarda sayramay biz bulmagan jillerde. Dostlarım, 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 yaş ömürleri kekilmey bileyiz kadirlerim. Yaş ömürleri kekilmey bileyiz kadirlerim. Jırlıygalı, cümnağanlar munlarga, bir tuğanda yaşıgalı, bir eşmek davullarga. Bir tuğanda yaşıgalı, bir eşmek davullarga.
Молодцы. Рәхмәт сезгә, кызалар, дуслар, изге теләкләрегезгә мин дә кушылам. Язлар кешеләргә иман, җиребезгә тынычлык алып килсен. Шушы изге теләкләрне барлык халыкларга да җиткерәсем килә. Миллион күзләр бүген миңа текәлгәннәр. Татар көтә мине, башкорт көтә. Көтә мине үзбәк, кыргыз да, каршыларлар мине котлап. Чит буенда мәгърур идел чуман ыргыз. Хуш, Нәүруз. Мусулманның яз бәйрәме. Изге бәйрәм, зур тантана. Инде синнән читләшүләр бетәр. Оймыл булып һич тә йөрмәбез. Һәр ел сине шушы Сезне бәйрәм белән котлый Рәйфән апа Ахмат Нурова. Yarı diyene moğolu kiyini Kemenere uyulap şığarın Yaralasam yıllarısını kedik Şerefe goşunu şalanıgan Yaralasam yıllarısını kedik Şerefe goşunu şalanıgan Sanıduğaşıları soğ eşeler Ağidilge tezele tol Mige sulay sağanam iken Uzekelerim özülür Nige şulay sağanam iken Uzekelerim özülür Kevik Марш! Раз, два, кетик. О, давай. Давай, продолжать. Эй, еще. Давай. Эй, Тимур, иди. Ох, молодец, Тимур, марш! Акрынрак. Опа! Эй, Турда, продолжать, иди. Эй, Лаля, иди. Эй. Вот молодец. Болды. Рената бірінші келді, Лаля екінші келді. Потише, давай. Давай, Рената, Радмила. Сюда, давай. Давай. Вот Радмила, молодец. Болды. Ағашақлы. Бәлекей мал ағашақлы. Болды. Браво. Қызып кеткеш, ұзып кеттілер. Ояқ болды. Давай, еще сильнее! Молодец, ура! Бүләкләр таратам. Лейсен, молодец, ура!
Давай, давай! Еще! Еще, дави, дави, дави! Еще! Все, победила дружба. Давай, держи, давай. Лися, давай, сильно. Дави. Дави, а то носки проиграешь сейчас. Давай. Давись. Все. Чуть-чуть. Münasir riskine verip burayla. Не сдаваться. Давай, чуть-чуть осталось уже, отлично. Давай, Гульнар, давай. Дави, держись, сопротивляйся. Что за мемля? Ну-ка, поднажми. Не сдавайся. Пусть пожалеет. Держи, давай. Leysan 3-o'rin. Hayda. 1, 2, 3. Ильяс! Дави, ура! Давайте! Ты уже почти победил, Bu kadar uzaklıklar indi. İlyas, bas bir daha. Bas. İlyas, burada bas. İlyas, daha bir tane. Давай. Ура! Masuk balik.
İlyas olamında, İlyas olamında. O İlyas'la kaçacak. İlyas olamında. Allah. İlyas olamında. İlyas baba oğlum için baba İlyas baba. İlyas kurtarmak kulum ya. İlyas kurtarmak ama. İlyas baba İlyas. Ulan yedi. Atlanma, unkatlı. Hadi İlyas bak. Bundan kurması. Oldu. Ver, geç. Ya sikri olayı. Bir komanda Refit kırına basın. Yukarı yok. Yok bir kara kısım olmaz. Bir kara. Bilen. Bularını dürüst. Olmaz. Eskine bir kara kapışılmasın. Tiz. Davay balatsı. Kimning tağı zurrak bula? Davay tarışın balatsı. Tek, yüz utuzmak hafta Samim. Şunan tuttunuz. Bir. İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Basıp tutmak işlem. Altı. Yedi. Sekiz. Allah yaramı yok. Yaramay. Otuz. Buldu. İki komanda da digizde görürsün. Balatsı. Beyran bilen. Дружба победила! Молодцы! Hazır kimler orta takışta biri şuurun aldı benim krakili güzelim. Bunda bizde. Benim kızım.